Сираттағы йылы істәлеклі құтлау хаты Фатима Абдулхай-кызы Әфризуноваға юллана. 1961 елдың 9 июнендә Мәсетле районының Тәке авылында Абдулхай һәм Сәлимә Әфризуновтар гаиләһендә был дөньяга Фатима исемле кыздары аваз ала. Без инәйдең 5 балаһы булдык дигән йырда йырланган был һүзләр улар турында әйтелгән төсле. Гаиләлә 5 кыз үскәндәр. Теләш урта мәктәбен тамамлагач Фатима Өфө калаһының төзелеш сәнәгать техникумына укырга инә һәм уны яхшы тамамлай. Һәр эшендә үден хезмәттәшләре хөрмәт итә. Намыслы хезмәте өчен мактау грамоталарына ла лаек була. 2 кызын үстереп, белем биреп, зур тормышка сыгарды. Бүгенге көндә Фатима Абдулхай-кызы хаклы ялда, янсәрләренә бәхетле өләсәй. Безгә һәр яктан да өлге, терәк һәм таяныс булган кадерле кешебезгә матур байрамында ниндәй генә изге һәм йылы теләкләребезне теләһәк тә аз булыр төсле. Алсак күңелле, ярдәмсыл, игътибарлы, күркәм холклы, киң күңелле, туган янлы ул безнең кадерле кешебез. Якыныбыз, артабанда шулай көсле рухлы, олы янлы булып калуыңызды теләйбез. Тап ошундай гүзәл көндә һиңә булган ихтирамыбызды, хөрмәтебезне, һөюбезне белдерәбез. Һаулыктың иң ныклыһын, таң елдәренең надлыһын, күңел тыныслыгы, сикһез бәхет теләйбез. Теләктәрдән иң изгеһе һиңә, бәхеттәрдән иң зурыһы. Шатлыктардан көтмәгәндә генә килә торгандары нурлыһы. Инәйебез, апайыбыз, әнкәйебез, без һинең менән горурланабыз дип хаттарын тамамлай балаларыгыз, тугандарыгыз һәм дусларыгыз. Хөрмәтле Фатима Абдулхай-кызы, туган көнегез котлы булһын, газиз кешеләрегезне куандырып, бәхет, шатлыкка күмелеп, озын-озак яшәгез әле. Киләһе йырда фәкать һездән өчен рәхим итеп тыңлагыз. Яшик дуслар, гомерләре вакыты. Salqın jiller, qarlar sidir isələrdə Əli-bir dəliginə, immatur məliginə Yeşi başlağan qızı gülük, şok bölüb təminginə Ey qımır bir vaxt bir, doğanı bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, tonluq vatanğa Ömür bir vaxt bir, doğanı bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, tanrılı vatanğa Kökşələrə basıb geyinib, balalar üsələrdən Yürəgim yaş yürəgim, nişə yaş bir sələrdən Başlağan qızı gibi şok bilib təminginə Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, tanrılı vatanğa Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, tanrılı vatanğa Şok dünyasında jinlerini sızğanır Eğlenip qaraganda durmas üçün qızarır Əli bitəliginə, invator məlliginə Yaşı başlağan qızı gibi şok bilib təminginə Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, tanrılı vatanğa Ey qımır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə
dostlar